Музейга негиз 1977 елда ук салына. Туган төбәгебез турында бай экспонатлар туплау алданрак башлана. Моңа шул вакытта 61-нче мәктәптә укытучы булып эшләгән Исаак Львович Сандлер зур көч куя. 2002 елның декабрендә музей Кама аръягы һәм Нурлат шәһәре тарихи төбәк музее статусын ала һәм Татарстан Республикасы милли музееның филиалы буларак эшли башлый. Музей инде ул шундый җир кая җыелган бөтен тарих. Республиканыкы, районныкы, шәһәрнеке. Быел әле без тан бер бәйрәмне үткәрәбез. 90 ел безнең районыбызга тула. Бүгенге көндә биредә 10 меңгә якын экспонат бар. Шуның яртысы төп, икенче өлеше фәнни ярдәмче фондныкы. Пандемия шартларында да музей хезмәткәрләре махсус программалар булдырып онлайн эшләгәннәр. Музей эше бик кызык. Ул тарих белән бәйле. Без экспонатларны башта җыябыз, аларны өйрәнәбез, аннары музейга килүчеләргә аларның тарихын сөйлибез. Хәзерге вакытта безнең эшебез онлайн алып барыла, экскурсияларны онлайн алып барабыз. Безнең өчен һәр экспонат кадерле һәм үзенчәлекле ди музей хезмәткәрләре. Республикабызның 100 һәм Октябрь аеның 90 еллык тарихын сөйләүче кыйммәтле чыганаклар тупланган биредә.